Ландгипас Ханты-Манси автономиялы округында урнашкан жинак матур шәһәрләрнең берсе. Хантлар теленнән тәрҗемә иткәндә Тиеннәр атавы дип атала. Шәһәрнең үзәк мәйданында горур рәвештә хуҗа үзе басып тора. Балаларның яраткан дусты ул. Килгән кунаклар да тимер җәнлек белән истәлеккә фотога төшәргә яраталар. Лангипас кичкенә. Шәһәрне җәяү әйләнеп чыгар өчен 2 сәгать вакыт җитә. Халкы да күп түгел. Барлыгы 40 меңнән артык. Шуның 15 меңгә якынын татар башкорт халкы тәшкил итә. 50дән артык милләт арасында татар халкы иң актив яшәеш алып баручыларның берсе булып санала. Беренчеләрдән булып иҗтимагый оешма һәм үзешчән ансамбльдә бездә оешты. 1989 еллар иде бу вакытта. 2011 елда татар халкының актив вәкилләре кеше белән яңа оешма милли мәдәни автономиядә барлыкка килә. Оешма белән җитәкчелек итүгә Ринат Гумеров алына. Милләт буларак югалмау, телебезне, әби-бабаларыбыздан калган горыф-гадәт, йолаларыбызны саклап калу һәм киләчәк буыннарга мирас итеп тапшыру максатын күздә тотып эш итә оешма. Шуңа да иң беренче эш итеп татар сыйныфы ачып җибәрелә. Туган телгә өйрәтү эшенә тәҗрибәле укытучы, филология фәннәре кандидаты Лиза Бикбаева алына. Төрле яшьтәге 15 бала теләге барлыгын белдерә. Дәресләр иң элек милли мәдәниятләр үзәге булып ачылган Фортуна бинасында башлана. Соңрак мәхәллә башлыгы рөхсәте белән мәчетебездә дәвам итә. Чөнки биредә укыту өчен якты класслар, парта, язу өчен тахта бар. Балалар белән ачык дәресләр, шигырь укучылар бәйгеләре үтә. Һәр очрашуда милли төс ачык чагыла. Шәһәребезнең туган якны өйрәнү музеенда үткән дәресләр балаларда аеруча кызыксыну уята. Темалар төрле: милли киемнәр, милли ризыклар, юлалар. Автономия вәкилләре түгәрәк истәр артында еш очрашалар, алга планнар куялар, борчыган проблемаларны шишу юлларын бергәләп эзлиләр. Һәр тәкъдим зур хуплау белән кабул ителә. Милли оешма шәһәр күләмендә үтә торган грант бәйгеләрендә катнашып, призлы урыннарны да бер генә яуламады. Бүләккә килгән акчага милли киемнәр булдырылды. Апрель айында ел сайын Лангипасыбызга Тукай әйләнеп кайта. Бөек шагыйрьне искә алу кичәләре үткәрү матур традициягә әверелде. Анда балалар да, олылар да катнаша. Татар халкының бөек шәхесенең авыр да, данлыклы да гомер юлы кабат-кабат күз алдыннан үтә. Габдулла Тукайның туган тел җыры гимн булып яңгырый. Арабызда Тукайның дәвамчылары да бар. Без аларны барлыйбыз. Зинфира Минхаирова, Илдар Сәрвәров, Мәсгудә Закирова, Зилә Әмәтбаевалар үзләренең иҗатлары белән сөендерәләр. Якташларыбыз җыр-моңнарга сусый, шуңа да күңелле ял итү кичәләре дә оештырыла. Мәсәлән, милләттәшләребезнең сораулары буенча татарча яңа ел кичәсе үтте. Туган телдә сөйләүче Кыш бабай, Кар кызы, Убырлы карчык та тамашачының күңеленә хуш килде. Яшел чыршы җыры да туган телдә яңгырады бу юлы. Гомумән, һәр тамашада баян телгә килә, туган як моңнары яңгырый. Лангипасыбызның этнография музеенда Татарстанның Әлмәт районы Ялхавай авылында Хайрулла улы Халиулла Ахметшин ачкан бердән-бер авыл музее тарихына багышланган күргәзмә дә зур әһәмияткә ия. 50 еллык тарихы булган әлеге музей турында Халиулла бабайның кызы Гөлшат ханым Садретдинова тулы мәгълүмат бирә алды. Менә шулай бар халыкны көнләштереп яши татар халкы Лангипасыбызда. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк диләр. Татар милли мәдәни автономиясе вәкилләре кеше белә үткәнебезне барлыйбыз. Алмашка яшь буын тәрбиялибез. Киләчәгебез өметле. Ерак Себер җирендә дә телле, динле булып яшибез. Теле барның иле бар диләр. Димәк, безнең ватаныбыз бар. Без аны һәр чак данлыйбыз, барлыйбыз, горурланып яшибез.